Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел бәян. Хикәяләр һәм нәсихәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел бәян кебекләре башка мөгаен юктыр. Бу күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсихәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге, Коръән аятьләренең мәгънәсен яки шушы аятьләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Нәфеснең хисап тотуы. Әмр әл-Буннани рахимахуллаһ болай дип сөйли. Бер юлы мин кабердә утырган бер дәрвишне күрдем. Аның уң кулында ак ташлар, ә сул кулында кара ташлар иде. Мин: "Әй дәрвиш, син монда ни эшлисең?" дип сорадым. Ул: "Вакыт-вакыт каберлеккә килеп, мин монда яткан мәетләрдән дәрес алам", диде. Мин аннан: "Кулларыңда нинди ташлар? Алар нәрсәгә кирәк?" дип сорадым. Ул: Мин изге гамәл кылгач, ак ташны карасына өстим. Ә гөнаһ кылсам, кара ташны аклары янына куям. Кич җиткәч ташларны саныйм. Әгәр бу көнне игелекләрем гөнаһларыма караганда күбрәк булса, ифтар кылып, гыйбадәтемә керешәм. Әгәр игелекләремә караганда гөнаһларым күбрәк булса, Ул кичне бер нәрсә дә ашамыйм һәм эчмим. Минем халәтем шундый дип җавап бирде. Рухел бәян китабыннан. Нәсихәт. Һәр кич кеше үткәргән көне өчен үз алдында хисап тотарга тиеш. Гомәр радиаллаһу ганһу хисап тотарга чакырылганчы үзегезгә үзегез хисап кылыгыз дип әйткән. Безгә хәтле яшәгән кайбер кешеләр гамәлләр көндәлеге алып барганнар. Көн дәвамында анда яхшы һәм яман гамәлләрен язып барганнар. Ә кич җиткәч, үз-үзләре алдында хисап тотканнар.